Дилбәр Булатова. Кунак мунчасы. Без кунакка китеп барабыз. Аръякка, нәнәйләргә мунча керергә. Кинәт зәңгәр су кара күк йөзе тибрәлеп китә. Ире-ире йолдызлар урыннарыннан кубып җиргә коела башлый дисәм, әти мине күтәреп, үзенең иң башына утырткан имеш. Миңа 5 яшьлек олы кызга әти җилкәсендә бару оят та кебек. Тик бу хакта бөтенләй онытам да, тәү күргәндәй як-ягыма күз салам. Моңарчы астан җирдән баш күтәреп, авыз ачып карап барган дөнья кинәт кечерәеп калган. Минем түгел, әтинең дә кылачы җитмәс каеннар тәбәнәкләнеп җиргә чүккәннәр. Әллә кайда аста әтинең сүчинкәләре астында баш әйләнерлек түбәндә җемелдәп яткан кар миңа ачуланып теш шыгырдата. Безнең янәшәдән атлаган кышкы пәлтә, башына бәйләм башлык кигән әниемә күз салам. Ул юрганга төрелгән энемне күтәргән. Беләбез юрган хәлләрен. Кысыклыгы аның уңайсызлыгы. Әтинең иң башында юрган михнәтләренең берсе дә юк. Салам, силос кисәкләре шәшелеп яткан чана юлы тап-такыр. Ара-тирә тупчыклар, ат койрыгыннан төшеп калган шарчыклар очрый. Әти кайчагаларны тибеп-тибеп җибәрә. Әтинең муенына ныгырак ябышам. Танавым аның колакчынлы зур төлке бүрегенә килеп төртелә. Тик мин куркып та карамыйм. Ник куркыйм? Минем әти авылдагы иң көчле, иң озын кеше. Һәр хәлдә мин белгән кешеләр арасында. Иң кырысы да. Шуңа күрә мин сыңар өндә чыгармаска, әтиемнең ачуын кузгатмаска, югарыдагы рәхәт мизгелләремне ничек тә озаккарак сузырга телим. Кинәт йолдызлар тагын урыннарыннан куба. Тик бу юлы алар дәррәү өскә чиеләләр. Әтинең озын куллары мине юл читенә төшереп куя. Кар өстендәге юка гына бозлы ялтыравык элпә мине күтәрерлек түгел. Батуым бер хәл, атлап китә алмый этләнәм. Әни кулындагы энем әти кулына күчә. Әни мине кар эченнән тартып алып, әйләнә тирәдәге бердән-бер таяныч, көндезге җипшектән соң төнгелеккә катып киткән юлга бастыра. Елга аша чыгасыбыз бар, шуңа төшерделәр инде мине кулдан. Уң якта өңрәеп, кап-кара шәүлә булып тегермән өе кала. Ул күперне тегермән күпере дип атыйлар. Ат күпере дә диләр, чөнки аңардан җигүле ат белән дә чыгып йөрмәле. Безнең инеш бәләкәй генә булса да бик йөгерек, бик җитез үзе. Шуңадырмы, ярларын уеп, аша бетереп, әллә кайдан төптән агып ята. Шуып төшәргәрәк исәп бар. Тик карт әтием быел гына алып биргән өр-яңа кара пималарым тыңлап та карамый. Ирексездән йөгереп төшеп китәм. Ягылмыйм, абынмыйм. Беләм бу төшнең холкын. Дөбер-дөбер килеп, такта күпердән чыгабыз. Күпер астыннан кар каплаган инешнең чылтырап агып яткан тавышы ишетелә. Үз алдына нидер сөйләнә, каядыр китеп барган эшлекле генә, үз-үзеннән бик канәгать кенә тере бер җан ияседәй тоела ул миңа. «Привет!» дим аңа, дус кызларыма дәшкәндә әйттереп. Карасам, әтиләр теге ярга инде менеп җитеп баралар. Җан фәрманга мин дә алар артыннан чабам. Бая шумый тискәреләнгән пималарым хәзер таеп интектерәләр. Әтиләр инде яр башында. Безнең әти дә, әни дә бик иркәләп, мәмиләнеп тора торганнардан түгел, көтми китеп барулары да бар. Ашыгудан абынып егылам, гәрләнеп елап җибәрәм. Үзем һаман мүкәләп булса да өскә үрмәлим. Менеп җитүемә, нинди бәхет. Мин әлегә бу сүзне белмим, ләкин аның ни икәнен, нинди икәнен әтинең киң җилкәсендә тоям. Йылдызлар тагын йылпылдап җиргә коела. Ярның ике ягын тутырып үскән, өнсез генә сабыр гына утырган каеннар тагын кечерәеп калалар. Ат дубырын уң яклап урап, нәнәйләргә турыдан киттек. Бу як басудагы салам эскертләрен ачтык ди әти. Әни үзебезне кайгырта. Халыкка салам бирмиләрме әле ди. Мин әтинең ни дип җаваплавын ишетмим, ат абзарын тыңлыйм. Әшкелтем силос исе аңкый. Утардагы берничә кара кучкыл шәүлә бездән өркеп, пышкырынып аргы башкарак күчеп баса.
Дубырның бүрәнә стенасы аша дөпелдәгән, кешнәгән, тибешкән тавышлар ишетелеп кала. Нәнәйләргә барып җитүебез сизелми дә. Йортның урам як өч тәрәзәсе ялт итеп балкып тора. Мунча тәрәзәсендә ут яна, күтәрмә өстендәге тыштагы лампочканы да кабызганнар. Башыгызга менгерегез әле баланы, ди гөр-гөр килеп безне каршыларга чыккан нәнәй. Төшерәлмәссез дә оннары. Тәхетемнән колак кактыралар. Күтәрмә төбендә яткан каз канатын алып, әтиемнең сүчинкә йөзенә кунган сары кайры тун чабуына ябышкан карларны себерергә тотынам. Әнинең буркиларына бозланып кар сарган. Канатның сырты белән дә алдыра алмагач, себерке сабы белән кыргычлыйм. Үземнең пималарда шул рәвешчә тазартыла. Аякларыбызны бер-берсенә бәрә-бәрә, пима төпләрендәге карны идәндәге паласка куеп калдырырга тырышып, караңгы чылан аша үтеп, өй ишеген ачабыз. Һәм якты, җылы, парлы дөнья кочагына чумабыз. Токмачлы аш, бәлеш, компот исе, тагын әллә нинди тәмле исләр болыты чорнап ала. Тунымны, башлыгымны салып элгечкә эләм дә, түргә йөгереп кереп китәм. Салма пимаңны, дип кычкырып кала нәнәй. Әйтмәсә дә беләм инде. Кышын пималарны нәнәйнең мәңге салдыртканы юк. Идән суык, шул килеш йөрегез дип чыккан сайын тукый. Олыларда минем кайгы түгел хәзер. Әни түрдәге караватта энемне юрганнан арындыра. Әти өстәл артына кереп кунаклаган. Табын белән кәбәркә арасында бөтерелгән нәнәйнең бөтен игътибары әти белән әнидә. Ирек, азатлык, ачуланучы да, тегеләйт, булайт дип тарткалап торучы да булмаячак биразга. Бәләкәй як белән олы як арасындагы пәрдәне аерып, ике якка ачылмалы ишекне этәм һәм биек тупсадан олы якка атлап төшәм. Пәрдәдәге кып-кызыл алмалар, мәмрәп пешкән шияләр кыйылырдай булып тибрәнеп калалар. Сары шифоньер башындагы шахмат тактасы белән гармун идәнгә төшеп кунаклаган. Әйлә, идәнгә түгел, идәнгә җәелеп юрганнарга, пальто-фуфайкаларга. Идән суык булгач, без кунакта чакта нәнәй аларны идәнгә түши. Жәлләп торырга әле, аунагыз рәхәтләнеп, ди. Шүпрәк шапракка безнең нәнәй кебек хушы киткән башка кеше бар микән? Биек, зур итеп салынган йортының бизәлми калган җире юк диярлек. Олы як тәрәзәләрдәге пәрдәләрдә җиләк-җимешләр тагын да җитерәк. Миш өсте тирәли һәм урта стенада ике яктан да кыска пәрдә, кашагалар. Караватларны чит ят күздән яшереп, шау-чәчәк чыбылдыклар эленгән. Почмакларда җете сары җирлеккә кып-кызыл эре мәкләр төшкән, чегәннәрдән сатып алган япмалар. Тегү машинасы өстәлендәге телевизор, түр өстәлдәге зур сары радиоалгыч өстендә ялтыравык яулыклар. Мин туп-туры гармунга таба атлыйм. Ул да түгел, әни бу якка кертеп җибәргән энем дә ава түнә гармунга килеп тотына. Көтебрәк тор әле, апаем, сиңа хәтле апаң бар монда. Ләкин тарткалашып, елашып өлгермибез, әни безне быжгытып мунчага җыя башлый. Кызарып, пешеп абыйлар кайтып керә. Олы абый гадәттәгечә җитди итеп кул биреп күрешә. Кечесе үчекләргә ирештерергә бик маһир. Аръяклар чыккан. Нишләп утырасыз? Тайгыз мунчага, ди. Тайгыз аның иң яраткан сүзе. Мәгънәсен генә аңлап бетермим. Тая-тая барырга ихатада боз юк та инде. Мунча керергә яратмыйм мин. Ыс, төтен исе, идәненең салкынлыгы, чәч юганда обязательно күзгә кергән шампуне, мунчаласы тимер чыбыктан, себеркесе таяктан ясалгандай тоела башлый азакка таба. Әни мине юындырып, кыендырып, өстемә тастымал каплап, ишек төбендәге киң эскәмиягә утыртуга ишек ачыла. Түргә йөгереп кирип киткән куе пар болыты өстендә энемне күтәргән әти күренә. Энем дә мунчаны өнәми. Юрган эченнән тонык кына булып елау тавышы ишетелә. Аның урынына мине яткыралар. Кичкенә юрганга аякларым сыймый. Сузмыйча бөкләп кайтырга кушалар. Түземлегем ярты елга гына җитә. Тәпиләремне салкын һава өтеп, пешереп ала. Без кайтканны
нәнәй ишек төбендә көтеп торган. Әти мине караватка илтеп сала да чыгып китә. Парланып ят браз, ди миңа нәнәй. Юрганнан сирәеп чыгып торган аякларымны күреп, киткелдәп көлә. Үстең инде, үстең, субханалла. Һәм миңа алмаш киемнәремне кидерә башлый. Әни, күлмәгемне оныткан. Ыштаннан гына булуыма гәрләнеп елап җибәрәм. Малай кебек йөримме инде хәзер? Бәләкәй абый клубтан кайтып керсә, малай, бер бидрә тоз ялай, дип күземне дә ачырмаячак. Нәнәй мине юатырга була. Капкачлы зәңгәр эмаль бидрәдән компот салып бирә. Чынаяк төбендә тешләре дә бар. Йөземнәр, балан, миләш, әллә нәрсәләр. Тагын компот сорауыма, җитәр, мунчадан кайту белән күп эчмиләр, дип кырт кисә. Ул үзе мунчадан ах-вах килеп кайтып керүгә, бер-ике шеметем тоз кабып, түшәгенә авышан. Бар, олы якта ятып тор, ди миңа да. Яталар димени инде. Күпме кызыклар көтеп торганда. Шахмат сыннарын өсте-өстенә тезеп башны төзисе. Гармунда ахахай карабай киен уйнап моңланасы. Абыйлар өйдә юкта, аларның хәзинәләренә дә күз салырга кирәк. Ике тәрәзә арасындагы өстәлнең авыр тартмасын көч-хәл белән тартып чыгарам. Изолента, машина майы, тагын әллә нинди ят исләр бөркелеп китә. О, мондагы байлык! Радио детальләр, шырып кадак, келәшчә кыскычлар. Ага, әнә иске фотопленка тасмасы. Аны тыгызлап урап, бер читеннән тартсаң, мушкетерларны кыдай шпага хасил була. Эш күп, бик күп. Энем кайтып җитсә, шахмат чиртешле уйныйсы бар. Әбәкле, кашышлы, тәкмәч атышлы, парланган тәрәзә пыялаларына бармак белән сызып рәсем төшерешле. Рәхмәт инәкәй, дип әнинең кайтып кергәне ишетелеп кала. Мунча харап шәп булган әби, 100 яшә, дип әти кайта. Уйнап, арып, йокы килә башлауга безне бәләкәй якка аш эчәргә чакыралар. Калай тәлинкәләрдә мул өреле, куе, токмачлы аш. Учак плитәсендә шүлмәктә озак кайнаткангамы, шулай гел куеп пешерә нәнәй ашны. Мул итеп әпекәй, бездә ипине шулай диләр, телеп куйган. Өстәл уртасындагы зур сай тәлинкәдәге бәрәңге кишер өстенә ит турап өелгән. Шитендә суган быжыралары. Нәк минем якка карап торган, искиткеч тәмле күренгән каз ботына кул сузам. Шәлт итеп беләгемә катыклы кашык килеп төшә. Олылардан алда кая үреләсең, ди нәнәй. Ботны әти алдына куя. Арадан бүтән ит кисәген сайлап алып миңа суза. Мин турсайып, әнигә мөлдерәп карыйм. Аның миңа исе дә китми. Тезендә утырган инеме бал кашыктан шулпа чимертә. Өстәл башында тирләп, пешеп аш эчеп утырган әти миңа хәйләкәр генә күз кыса. Эләктеме янәсе? Берәүнең дә мине яклашырга җыенмавын аңлап, язмышыма күнәргә туры килә. Өлешемә төшкән кисәктә харап тәмле күренә алай. Нәнәй кәбәркәдә миш авызыннан йөзем бәлеше алып маташа. Юк инде, анысына көз җитмәс. Компот эчәм дә менә бик хуш. Амин тот, барып кулыңны чайка, ди нәнәй урындыктан төшәргә җыенып борсалануымны күреп. Җитешмәгән җире юк бу нәнәйнең. Табынны да карый, әни белән әти алдында кояштай балкып, алларына ризык этә-этә сыйларга да өлгерә. Безне бәләкәйләрне тегелә итмә, булай итмә дип куырса да, алар алдында язын бәпкәләрен көтеп тыпыр-тыпыр биегән каздай өлтөрәп кенә тора. Кул башындагы шигүле сөлгегә тирен сөртә-сөртә, мәтрүшкәле чәй эчкән әтиемнең канәгатьлелеге йөзенә чыккан. Шулай булмый ни. Хөрмәтнең, игътибарның иң олысы аңарга. Кияү, баллап эш. Менә кагыннан авыз ит. Тәбикмәкне ашамадың да, катыгын да капмадың. Менә төшесен кабып кына карале. Мин инде урындыктан төшеп китәргә җыенган җиремнән кашыгымны кулга алып, чөгендерле кызыл катыкның уртасына батырам. Үзеңә якын читеннән ал, дип тагын төзәтеп куя нәнәй. Ризыкның уртасына тыгылмыйлар алай. Әни кулында йоклап киткән энемне уятмаска тырышып, аны сак кына олы як диванга кертеп сала. Минем дә күзләр йомылып бара, корсак та пух итеп тора.
Ниндидер бер калын китапны актаргалап утырам да, үземнең урыныма, түр почмактагы тар караватка барып ятам. Чыбылдыкны томалап ябып куям. Дымсурак булып тоелган ак тышлы мендәргә битемне терим. Лампочканың сүрән уты чыбылдыкның кызгылт сары тукымасы аша саркып кына кирип, андагы эреле-ваклы йортлар, әкәмәт замок башнялар тулы әкияти шәһәргә тылсымлы бер төс бирә. Үземне өч яктан әйләндереп алган шул мөгъҗизави патшалыкка кирип китәм. Таш җәелгән урамнар буйлап атлыйм, үрелеп тәрәзәләрдән карыйм. Йортлары бөтенләй безнең авылдагыча түгел. Кайбер башняларның очларына калай әтәчләр кунаклаган, кайберләрендә сәгать. Тик шунысы мәзәк, беркем дә юк урамда. Йоклыйлармы? Әллә менә безнең кебек кунакка китеп беткәннәрме? Бу уй соңгы уем була. Мин тирән кыйга төшеп киткәндәй, сабый чакның татлы, баллы, гамьсез йокысына чумам. Утны кайчан сүндерүләрен, әниләрнең кайчан кирип ятуларын, иртән ничек турып китүләрен дә сизмим. Мин уянганда яктырган иде инде. Миштә шарт-шорт килеп утын яна. Миш янып кына киткәндә бар җылыны үзенә суыра. Өй суык, идәнгә басмалы түгел. Кая, тышта ни хәлләр бар икән? Ихата ягына караган бердән-бер тәрәзә диван өстендә. Диван читенә йоклап яткан энем йыгылып төшмәсенгә мендәрләр өелгән. Аларны ах-ух аралап, диваннан тәрәзә төбенә үрмәләп менәм. Нәнәй туктан кайткан, мал ишерергә әзерләнеп йөри. Ул анда бодай себерәм ди. Бүгенгә себереп бетергәннәрдер инде. Яшел шәл яулыгын ияк астына төшереп бәйләгән. Мал караганда кия торган зур кесәле кара итәген, фуфайкасын кигән. Кулына онлы калай тәлинкә тотып, мунча ишек алдыннан чыгып килә. Утар капкасы ачык. Кичә без мунчада утырып юынган зур карытадан бөтерелеп пар болыты күтәрелә. Төтен дияр иде энем күрсә. Нәнәй башак пешергән димәк. Утар капкасын ачып җибәрүгә, сарыклар кем узардан чабышып чыгып башакка ябыштылар. Хәйләкәрләр, чукынмышлар, өстәге онын гына чимшенәләр. Нәнәй араларына кирип, таягы белән башакны булгатып җибәрә. Алар туйгандай булуга, бузауга чират җитә. Аннары башак өстәп салуга, олы җиленен селкетеп, озын мөгезләрен куркыныч селтәп, кара кызыл сыер чыга. Һаман көрпә ялманган сарыкларына ачуланып, аларны сөзеп-сөзеп җибәрә. Абау, кырсакларын тишә инде. Тегеләре дә әрсезләр. Ашап туймаганны әллә ялап туярбыз диләр микән? Ихатаның бу башында каз ие. Тактадан кырылган бер куыш инде ул. Казларны да тышка чыгарганнар. Эшиләрдерме бахырлар, оппак кар өстендә тәпиләре кып-кызыл булып янып тора. Ата каз гадәттәгечә тирәндәге кечкенә күзләрен усал шикерәйтеп, түшен киереп, муенын сузып тирә-якны күзәтә. Ана казларның кечерәге кара сыргылты, салам бөртекләрен томшыгы белән әрле-бирле күчерештергән була. Кәкре юан томшыклы Кытай казы сыңар аягын мамыгы эченә яшергән. Бираздан томшыгында канаты эченә төртте. Мин аңардан күрмәкче бер аягымны күтәрәм дә, башымны кыегайтып изүемә тыкмакчы булам. Һәм әлбәттә инде чайкалып диванга барып төшеп энемне уятам. Тәрәзә төбендә бүтән бер кызык та күренми. Бәләкәй якка чыгам. Кичә бик якты тоелган өй эче бүген томса, тыныч бер халәттә. Шүлмәктә кичәге аш кайнап утыра. Плитәнең зуррак түгәрәгенә чәйнек куйганнар. Кыш көне газ баллонын сирәк китергәч, газны саклап кына тота нәнәй. Менә ул үзе дә күренә. Кочак тутырып утын күтәргән. Тордың да менә, дип суза мине күреп. Корсагың ачкандыр инде, шул гомер йокы симертеп ни. Утыннар гөбердәп мич алдындагы калайга ята. Утын яркаларына ияреп кергән кар кисәкләре, кайнар чәйдә ирегән шикәр шакмакларыдай теләр-теләмәс кенә агач тәненә сеңеп юкка чыгалар. Бүген иң зур кунак без. Кичәге ярамыйларның берсе дә юк. Нәнәй үзе әйтмешли, воля куя безгә бүген.
озак кайнаудан өйрәгә әверелгән ашны бик тәмләп ашап алабыз да, энем белән уенга керешәбез. Юрган, толып, гармуннар тагын идәнгә төшеп кунаклый. Нәнәй бәләкәй яктагы түшәгенә ятып шерем итә. Без, дөньябызны онытып, тагын уен тылсымына чумабыз. Көн кичкә авышуга мәктәптән абыйлар кайтып җитте. «Кәҗә майыңны чыгарыйммы?» – ди бәләкәй абый, керә-керешкә үк сумкасын өстәл астына ыргытып. «Миндә кәҗә майы юк», – дим турсаеп, аның тагын бер этлек эшләсен сизеп. «Бар, әллә ышанмыйсыңмы? Әйдә күрсәтәм». «Миңа күрсәт», – ди энем, зур күзләрендә кызыксыну катыш самими ышаныч балкытып. Бераздан инде ул кызарган маңгаен ышкып, акырып еларга тотына. Бәләкәй абый нәнәйдән өлеш эләгүдән куркып, өйдән чыгып сыза. Олы абый энемне юатырга була, шөйдә эленеп торган фотоаппаратны алып, безне төрлечә кыландырып фотога төшерергә керешә. Баягы тавыш гауганың үзе өчен зыян зәүрәтсез тәмамлануын чамалаган бәләкәй абый бу шөгыльгә дә килеп кысылмый булдыра алмый. «Менә монда гына карагыз, ташбашлар, чыпчыгы-чыпчыгачак хәзер». Күзләр яшьләнеп бетә, башлар авырта башлый. Әмма фотоаппарат күзеннән чыпчык түгел, чебен дә күренми. «Әйлә!» – дидем дә бәләкәй якка чыктым. Нәнәй дә кичкелеккә малларын карап бетереп, үзе әйтмешли сыйлап кергән икән. Шәй куйган, кичәге бәлеш төпләрен җылыткан, кечкенә табакта компот төшләре. Алар бүртеп, тагын да тәмләнгәннәр. Кичке аштан соң абыйлар дәрес әзерләргә утыра. Нәнәй олы абыйга зур яктагы лампочкаларның ишек төбендәгесен борып куярга куша. Берсе җитәр, акча ашамасын ди. Бәләкәй абый безгә сумкасына тияргә рөхсәт итми. Хәер, ул дәресне озак әзерләп интекми. Сумкасын тутырып, ишек төбендәге шөйгә элеп куя да, шытыр-пытыр китереп радио алгычны боргаларга тотына. Без энем белән хәзинә сандыгыдай күреп, олы абыйның сумкасын актарабыз. Китапларын укыганда итәбез, дәфтәрләрдә кызыл белән куелган билгеләрне саныйбыз. Ул кичне әле без аръякта кунабыз. Әти белән әни көнозыны эштәләр барыбер. Энем ятар алдыннан көйсезләнеп елый. Нәнәй аны үз янына алып ята һәм нидер көйли сөйли башлый. Мин ул сүзләрнең берсен дә аңламыйм. Шигырь дә түгел, җыр да. Тышта кичләтеп купкан буранның ыжылдап улаганы, ябылмый калган тәрәзә капкачын йылыккалап шак-шык бәргәләгәне ишетелә. Нәнәй татарчага күчә. Әллә кемнәрнең исемнәрен, әтиләренең исемнәрен атап, сезләргә дуга багышладым ди. Буларны сөйләгәндә аның нечкә тавышы калтырап китә. Миңа күңелсез. Мин үземнең иксез-чиксез ялгызлыгымны тоям. Көндез шундый шат, барысында белүче, бар нәрсәгә көче җитәрдәй күренгән нәнәмнең бөтенләй башка, ялварулы, үтенүле халәтенә шаһит булып, аны кызганудан буынсыз калам. Ник алай сөйләнә ул? Кемнән курка, кемнән үтенә? Әрвахлар алар кемнәр? Күз алдымда шундый сурәт пәйда була. Нәнәйнең йорты Турбаларыннан төтен чыгара, очсыз-кырыйсыз кар яланын йырып, зур бер карап сыман каядыр йөзеп китеп бара. Ул карапка без төялгәнбез, ләкин аның каян килгәнен дә, кая китеп барганын да белмибез. Дөнья караңгы. Буранның шымлы сыкрануы аша йыламсыраулы тик бер аһәң яңгырый. Ла илаһа илляллах, ла илаһа илляллах. Үзгәреп тә карамаган иде мунча. Яңасын салгач биредә күптәннән мунча кермәсәләр дә, бар да элеккечә. Сул як түр почмакта казанлы мич, ишек төбендә ләүкә, хәтта тәрәзәдә дә шул элекке кызыл чәчәкле ситсы пәрдә. Уң яктагы озын эскәмия урынына 2 карават кына куелган. Аларга искерәк мендәр юрган, пальто фуфайкалар өелгән. Исән генәме нәнәй дим. Тезләнеп казан астына йомышка тутырып булашкан нәнәй торып баса да, гадәттәгечә күзләрен кыса төшеп, бар йөзе белән яктырып, «Хей!» дип миңа таба килә. Кашлары өтелеп көйгән, битендә пешкән яра эзе. Аны кочаклап алам. Нәрсә пожар чыгарып ятасыз монда димен һәм өмет белән күзләренә багам. Өметем бушка түгел.
Ул көлә. Караңгы мунча 30 еллап элек без юынып йөргән мунча эше кояш чыкканда яктырып китә. Өйе янды бит нәнәйнең. Яз сулышы аңкыган зәңгәр апрель кичендә берничә сәгать эчендә янган да беткән. Гомер буе бөртекләп җыйган дөньясы, кадерләп бизәп кенә тоткан йорты үзенең үк күз алдында көл күмергә калган да куйган. Әлдә үзең исәнсең. Ишекне ачып җибәрүем булды. Йөземә ялкын бәрде, ди ул, яра эзен бармаклары белән капшаштырып. Үзем дә янган гына булсамчы шунда, ди аннан баягы кәефе кинәт үзгәреп. Сөйләмә юкны. Әле син өр-яңа өй салачаксың. Зурны, тагын да яхшыракны. Хей, син мондый гына кайгыларны үткәргәнме? Әйе шул, ди нәнәй. Ничектер бик тиз генә ризалашып. Аның үзендә дә шул ук уй булган. Аръякка, ягъни безгә әнигә чыгып 2 генә төн кунган янгыннан соң. Кода нигезендә ни йөзем белән ятыйм, ихатамны ятим калдырып дигәнди. Һәм аның бу карарын беркем үзгәртерлек, аның ихтыярын берни какшатырлык түгел иде. Иске мунчаны җылытып, карават корып, шунда тора башлады. Бираздан Казаннан Олы абый кайтып төште иптәшкә. Күч анасы йортсыз калса, күч нишли? Балалары бер җәй эчендә йорт күтәрделәр. Үзенең гомер буе елның елында бер калдырмыйча страховка түләүе дә юкка булмаган. Шуның акчасына бура кайтарттылар. Бәләкәй абый бигрәк тырышты. Осталарны да ул сөйләште, материалга да ул чапты. Техника кирәк чакта авылдагы оныгы яшьли аварияга очрап үлгән улының улы тракторы белән килеп ярдәмләште. Уфада яшәгән уртанчы улы 2 малайы белән һәр ял сайын кайтып эшләшеп йөрделәр. Әни белән җиңгиләр аш-су ягын, азык-төлеген карадылар. Иң көтелмәгәне шул булды. Үзебезнең авылдан гына түгел, күрше авылдан да исемлек белән җыеп, нәнәйгә акча китереп бирделәр. Әллә кайдагы нәсел очы тиешле кешеләр, Себердән җәйге ялга кайтучылар, нәнәйне күреп белүчеләр, каза хәбәрен ишетеп, кулларыннан килгәнчә ярдәм итәргә тырыштылар. Хәер, булар әле соңрак, алдагы ярты ел эчендә булачак хәлләр. Әле исә, әнә, баганалары күмерләнгән, кыйшайган бәләкәй капкадан кемдер кирип килә. Синдә дә ут, миндә дә ут, дип нәнәйне кочаклап ала Заһидә апа. Күзләре шилт-шилт килә, 2 яңагыннан шибердәп яше ага. Аның минем белән яшьтәш улы быел яз токка сугылып вафат булды. Ни эшлибез соң инде, Заһидә, ни эшлибез? Худайдан узмыш юк, сабыр итәргә. Сабыр, дип гөр-гөр сөйләнә нәнәй. Заһидә апа кулындагы төргәкне нәнәйгә суза. Гәзит эченнән шакмаклы аппак озын тастымал килеп чыга. Менә бусы оек башлар, менә бу пакетта май. Бүген иртән генә бастым. Сөтне кая, базга куярсыңмы, кыйынга төшерерсеңме, үзең кара. Кичә Рәйсәнең дә хәлен белергә бардым, ди ул. Зарлы хәлен зарлы белмичә кем белсен. Аңа да оек баш бәйләп илттем. Яз башында бер юлы 2 сабые боз астына киткән Рәйсәне исемә төшереп, йөрәгем өшеп китә. Күрше апа сәдака итеп китергән аппак тастымал, оек баш, сөт майларда кара кайгыларга бирешмичә ак күңел белән картайган авыл карчыкларының җан чагылышын күргәндәй булам. Күңелем тулып, читкәрәк китеп басам. Янгын урынын тазартканнар, җыештырганнар инде. Эшкә ярардайрак бүрәнәләр бер читкә өеп куелган. Бакча ягында савыт-саба өеме, табалар, тәлинкәләр кап-кара. Мичне кемдер агартып булашкан, эчендә тимер мунчала ята. Буй-буй ак эзләр сызылып калган. Тегү машинасы эреп, гарип кыяфәткә кергән. Өстәл, урындык, эскәмияләр яртылаш күмерләнгән. Җыерылып эрегән клеенка кисәге аунап ята. Кайчандыр шыплап тутырулы, нәнәйнең үлемтеккә дигән әйберләре сакланган олы сандыкның кайрылган капкачы каз куышы өстендә ята. Чүпрәк чапракның барысын бергә мунча ишек алдына өйгәннәр. Яртылаш янып, корымга баткан юеш тукымалар чүмәләсе. Алмалы шияле пәрдәләргә, әкияти шәһәрле чыбылдыкларга янгын мөһере кыздырып басылган.
Әйтерсеңлә, ниндидер явыз зат аларны шатлы ботаклы куллары белән өзгәләргә, йырткаларга мәтәләнгән, утлы тынын өргән. Тыкрыктагы карт каенга да янгын сулышы кагылган. Кәүсәсенең йорт ягы күмер генә, астагы ботаклары юк. Һаман яфрак ярып азаплана үзе. Өске чукларындагы сыйык яшел нәфис яфракчыклар көл күмер, кырым баскан ихатага сабыйларча гаҗәпләнеп, ник булай булды соң әле бу дигәндәй мөлдерәп карыйлар кебек. Мин тагын аръякка чыгып китеп барам. Нәнәйне мунчага чакырырга. Әни ягып калды. Энемнәр бу ялда кайтмады. Иптәшем, әйдә машина белән генә урап керәбез дисә дә, баш тарттым. Иркенләп, ялгызым гына үтәсем килде балачак юлларын. Күчтәнәчләрне алдым да, киттем тыкрыктан төшеп. Элекке ат күпере юк хәзер. Уртадагы зур күпердән йөриләр. Дөрес, бер читтәрәк басма бар. Җиргә сеңеп бетсә дә, тегермән йорты исән икән әле. Каеннар картайганнар. Агачларның да картлыгы була. Калын тупас кайрыларын тирән җыерчыклар яргалаган. Өске ботакларының да тузлары купшакланып, аларны кара шадралар таплаган. Җил давылданмы, үзләренең вакыты җитепме, кайберләренең ботаклары кайрылып төшкән. Ике як ярда да адәм буе кычыткан, әрем, әрекмән, авыл көтүе биредән йөрми инде хәзер. Елга гына шул килеш. Һаман кәефле генә, күңелле генә чылтырап, ару-талу белми үз юлыннан йөгерүен белә. Кайбер урыннарда ярлары ишелеп, юлын гына үзгәрткән. Уң якта элекке күпер убылып тирән чыкыр хасил булган. Шерек бүрәнә калдыклары арасыннан кайын, зирек үсентеләре үреп килә. Тар сукмактан биек текә ярга күтәрелеп, клуб турына килеп чыгам. Аның нигез урынында берничә бүрәнә калдыгы аунап ята. Сул якта ындыр табагы, амбар келәтләре, ат дубыры урынында кычыткан гаскәре. Дубыр артындагы алма бакчасында сыңар алмагач. Уйдык ат кузгалагын искә алмаганда, кая карама тездән үлән. Хәтта урамда да. Пешән итеп чабарлык билләхи. Бу очлар сыер тотмаганны аңлата инде. Хей, бар иде вакытлар, пешәнгә төшәр көн якынлаша башласамы, урман юлына тузан да кундырмаслар, һәркем үзенең ызанын, дәүләт чиген саклагандай кирфек тә какмый саклар иде. Күршеңнең өлешенә бер генә пакос кирип кара, күрсәтерләр күрмәгәнеңне. Урмандагы бер пакос пешән өчен тарткалашып, дөнья көтәргә мәҗбүр ителгән гайрәтле агайлар, хей, кайда сез? Улларыгыз, оныкларыгыз кайда? Кайсы калаларның, кайсы таш йортларында көн күрәләр микән нәселләрегез? Урам тутырып йөргән каз үрдәкләр, тавык булгавына кушарга ат кузгалагы җыеп йөргән карчыклар кая? Үлән түгел, әремен дә төбенә кадәр кимереп кырып үтә торган атлар кая? Көтүләре белән күккә ашканнармы? Нинди зилзиләләр ялмаган безнең авылны? Нәнәйнең койма алдындагы үләне чабылган алай. Пакосларда кибеп ята. Сыйырын бетерсә дә, чапмый түзмәгәндер инде. Эштән терәү салган бәләкәй капканы ачып, эшкә үтәм. Ихатаны бәрхеттәй булып кәрлә ромашка үләне баскан. Элекке сукмак урыннарындагы бәпкә үләне өстендә үрдәк бибиләре шимшенеп йөри. Үскәннәр инде, күгәрчен хәтле булганнар. Сул кулдагы алма бакчасында яшь үсентеләр ачылып килә. Быел яз картларын төпләп, яшьләрне утырткан бәләкәй абый. Элекке нигез урынында чәчәк түтәлләре. Уртада дәлия куагы, кояштай булып пәйгамбәр тырнаклары балкый, кашкарыйлар чәчәккә берләнгән. Әнә нәнәй үзе дә күренде. Ялтырабрак торган бит алмалары елмаюга җәелә. Күз читләрендә җыерчыклар нурлана. Яулыгын төзәткәләп, кулын алъяпкычына сөртеп, нәкъ элеккечә көйләп, җырлагандай итебрәк, «Эй!» дип кычак җәеп миңа таба килә. Елдан-ел кечерәя барып, орчык кадәр генә калган нәнәмә ике баш югарыдан каравыма кыенсынып, аның кырышып беткән, бер бармагын бозау арканлаганда өздерткән кулын учыма алам. «Үзең генәмени?» ди ул. «Кияү кая?» ди. Капка тарафына караш ташлап, инде оныгының иренә дә кияү хөрмәте күрсәтергә әзер булып. Үзенең бердән бер кияүе әтиемнең җир астына кереп ятуына
20 ел быел. Сине мунчага чакырырга чыктым дим. Әни тумалап калды. Әзерлән, көтү кайткач машина белән чыгып алырбыз. Кичә үзем ягып кирдем, ди ул кулын селтәп. Интеккән бар әллә, кое ихатада булсын, моторы гөжләп торсын. Шатланып бетә алмыйм, кызыкаем, бүгенге тормышка. Рәхмәт укып йөрим. Газы гөрләп янып торсын, пенсиясын китереп бирсеннәр, әпекәй кайтып торсын. Утын, вуле, әкәмәт битә. Шәй куям хәзер, эшми китмисең. Теге буш умартага күч килеп кирде бит быел. 3нче көн бал айырттым, баллап шәй ишәбез. Ул бал алыргадырмы, гадәтенчә вак-вак атлап келәткә таба китә. Алъяпкыч кесәсеннән бавы кат-кат төенләнеп беткән ачкыч бәйләмен чыгарып, бихисап ишләре арасыннан кирәкле ачкычны эзли. Мин келәт янәшәсендә иске мунчага күз салам. Аның ишек алдын нәнәй хәзер бәбкәләр ябарга көйләгән. Сул як алма бакчасына сузылган кир бавында мунча кирләре кибә. Янгын сарысы сеңеп калган яулыклар, көйек изе тигән тастымаллар. Яңалары шкаф тулы булса да, искене кимә дип тукып торсак та, шулардан аерыла алмый ул һаман. Яңа йортның биек, киң күтәрмәсенә утырам да, янәшәмдәге алмагачтан баллары тамардай булып пешкән алма өзеп алам. Өлгерүе җиткән кып-кызыл алмалар шуны гына көткәндәй дәррәү тупылдашып җиргә коела. Аякларымны ваемсыз селки-селки шертләтеп алма тешлим. Йорт ышыгыннан чыгып, икендегә юнәлгән кояшка күз кысам. Кунак килүгә шатланып, үрле-кырлы сикергәләгән сары көчеккә кул булгыйм. Һәм нәнәмнең эше бетеп, мине табынга утыртып сыйлаячак, кунак итәчәк, тансык, хозур мизгелләрне көтә башлыйм. Резидә Сәләхова укыды.